Аллаһ Субхану Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ләкад кана ләкум фи расулиллаһи усватун хасанатун лиман кана ярҗуллаһ вал яумал ахир ва закараллаһ кәсира. Чынлыкта Аллаһ Расулендә сезгә иярергә тиеш булган күркәм холык һәм яхшы сыйфатлар бардыр. Аллаһыдан савапны һәм ахирәттә җәннәтне өмет иткән хәлдә Аллаһны күп зикер итүче мөэминнәр өчен. Кешелекне кыямәт көненә кадәр алып барырга тиешле бөтен әхлак, яшәү рәвеше, үзара мөнәсәбәт безгә сөекле пигамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вәсәлләм үрнәгендә ирешкән. Аңа ияреп кенә кеше үзенең кешелеген саклап кала ала. Мөселман кеше үзенең күркәмлеге белән башкаларга мисал булырга тиеш. Әлбәттә, аңардан беренче чиратта үзен тәрбияләп тору таләп ителә. Мөселман көчле, сау-сәламәт булырга тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Әл-муъминул кавийю хайрун ва ахаббу илаллаһи минәл муъмини дагыйфи ва фи куллин хайр." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Аллаһ Тәгалә көчле Аллаһ Тәгаләгә көчле мөмин зәгыйфь мөмингә караганда яхшырак һәм сөеклерәк. Әмма аларның һәрберсендә хәер бар ди. Мусульман сау сәламәт, көчле булганда гына тормышында үрнәк рәвештә алып бара ала һәм гыйбадәтенә дә тиешле игътибар бирә ала. Тәне сәламәт булсын өчен аның беренче чиратта ашау-эчүе тәртиптә булырга тиеш. Нинди ризык хәләл, ниндие хәрам икәнлеге безгә шәригатьтә билгеләнгән. Һәм исраф итүдән сакланган хәлдә хәләл ризык ашау рөхсәт ителә. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва кулу вашрабу ва ла тусрифу иннаху ла юхиббул мусрифин. Ашагыз, эчегез, ләкин исраф итмәгез, тәхкыйк Аллаһ исраф итүчеләрне сөйми. Шәригатьтә ашау-эчүнең үз әдәбе бар. Бу әдәп ничек ашый башлавыбыздан башлап, ничек тәмамлавыбызга кадәр булган аерым һәм җәмәгать белән ничек һәм нинди савыттан ашавыбызны үз эченә алган барлык хәрәкәтләрне, мөнәсәбәтләрне үз эченә ала. Ашау-эчү иң элек нинди дә булса савытка салып алудан башлана ризыкны. Һәм ул савыт кыйммәтле, затлы булмаска тиеш. Худәйфә радиаллаһу анһудан риваять кылына, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Худәйфә радиаллаһу анһудан риваять кылына, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм безне алтын, көмеш савытлардан ашау эчүдән һәм ефәк парча киюдән һәм аларга утырырудан тыйды ди. Коммунистик идеологиянең нәтиҗәсе буларак, Аллаһ Тәгалә каршындагы дәрәҗә түгел, бүгенге көндә дөньяви дәрәҗәгә омтылучы кеше омтылучанрак. Бүгенге көндә хәтта алтын, көмеш савыттан су, эчемлек эчүләр дә җәмгыятьтә тоткан урынны, дәрәҗәне күрсәтә торган билге булып тора. Дөньяны нык яратулары сәбәпле, кайберәүләр үзләрен мөселман санап та, җәмгыятьтә тоткан урыннарын, дәрәҗәләрен югалтасылар килми. Дөнья малы җыюда да башкалар белән узышалар, мактанышалар, ахирәтне оныталар, мөселманлык сүздә генә кала. Рөхсәт ителми дип әйтсәң дә, бөтен җавап алтын, көмеш микробларны үтерә дән ары китми. Иманы көчле кеше әйтелгәнне үтәмәскә сәбәп эзләми, бәлки һичшиксез аны үтәргә ашыга. Сәхабәләр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм тәрбиясендә булалар, алар аны һәр яклап күзәтәләр, аның әхлагын, әдәбен үзләрендә булдырырга тырышалар. Ул аларга кайбер нәрсәләрне тыя, кайбер нәрсәләрнең ахирәттә нинди аяныч хәлләрдә калулары на сәбәп булуы мөмкин икәнлеген әйтеп кисәтә. Умму Сәләмә радиаллаһу ганһадан риваять кылына, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, Чынлыкта көмеш савыттан эчкән кешенең корсагында җәһәннәм уты кайный, диде. Ашау, эчү Аллаһ Субхану Тәгаләнең исемен зикер итү белән башлана. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Иза акала ахадукум тагаман фальякул Аллаһумма барик лана фихи ва атгимна хайран минху." Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, ашарга утырганда сезнең һәрберегез Аллаһумма барик лана фихи ва атгимна хайран минху дип, ягъни Аллаһ безгә бу ризыкны бәрәкәтле кыл. һәм безне моннан да яхшырак белән ризыкландыр дип әйтсен, ди. Икенче бер хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Аллаһ Тәгаләнең исемен зикер итүнең әһәмиятен күрсәтеп безгә әйтә: Иза әкәлә әхәдукум фәл юзкир фәл фәл юзкир исмаллаһ Тәгалә фә ин нәсия ән язкура исмаллаһи Тәгалә фи әвәлиһи фәльякул бисмиллаһи әвәләһу вә ахирәһу. Ашарга утырганда сезнең һәрберегез Аллаһның исемен зикер итсен. Әгәр онытсаң, исеңә төшкәч, бисмиллаһи Әүвәләһү вә ахирәһү дип әйтсен. Безнең күп гореф-гадәтләребез ашау-эчү белән бәйле. Нинди савыттан гына түгел, һәммә хәтта ничек ашавыбыз да зур әһәмияткә ия. Ислам әхлагыннан аерылып, күпләр бүген ризыкка ач кешедәй ташлана. Кем беренче булып ашый башларга тиеш, кайсы кул белән ашарга һәм башка мәсьәләләрдә уйлап та карамыйлар. Киресенчә, беренче булып кем өлгерә, Ике куллап, тәмлерәк бетмәсен, кешедән алдарак мин өлгерим дип, ашау көлкеле бер гадәткә әйләнде. Совет иленең мирасы булган сул кулда ипи, уң кулда чәнечкеле ашау әдәбен халык бүген дә ташлый алмый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Аллаһ исеме белән дип әйт, уң кулың белән аша һәм үзеңнең якындагысын аша, ди. Худайфа радиаллаһу анһудан риваять кылына, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм белән бергә өстәл артында утырганда, ул нәрсә дә булса алмыйча торып, без бер нәрсәне дә беренче булып алмый идек. Бер вакыт пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм белән ашта утырганда, куып китергән кебек ашыгып кына бер кыз бала керде һәм шунда ук ризык янына килде дә ризыкка үрелде. Әмма пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аның кулыннан эләктерде. Шуннан соң шулай ук куып китергән кебек бер бәдәви килеп керде һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аның да кулыннан эләктереп алды һәм әйтте: Чынлыкта шайтан Аллаһның исеме әйтелмәгән ризыкны үзенә рөхсәт ителгән дип саный һәм ул ризыкны үзенеке итәр өчен бу кызны китерде, әмма мин аның кулыннан эләктердем. Шуннан соң ул монда бу бәдәвине китерде, әмма мин аның да кулыннан эләктердем. Үзенең кулында минем җаным булган зат белән ант итеп әйтәмен, бу икәүне кулларыннан тотканда шайтан кулы минем кулларымда иде, диде. Бүген гаилә үзе генә ашарга утырсын, яисә мәҗлестә булсын, иң элек бала көйлиләр. Ә бит гаиләдә ата кеше. Мәҗлестә Мәҗлеснең имамы ризыкка кагылмыйча, калганнар кагылырга тиеш түгелләр. Бу атага, имамга ихтирам артуга, кешеләрнең бер-берсенә карата мөнәсәбәтләренең яхшыруына, бигрәк тә яшьләрне, балаларны тәрбияләүгә бик зур бер этәргеч, сәбәп булыр иде. Кемдер гаиләдәгесе һәркемнең үз эше дип әйтергә мөмкин, әмма мәчеттән имам яисә бабайлар чакырып уза торган мәҗлесләр дин таратуда аеруча зур әһәмияткә ия һәм аларны шәригатьчә алып бару мәчеттән килүчеләрнең бурычы. Халык өчен мәчеттән килгән кеше һәр кеше имам, һәр кеше хәзрәт. Мәчеттән бабай килә икән, ул аны имам яисә хәзрәт иттереп кабул итә. Һәм ул мәчеттән килгән кешенең үз-үзен тотышына, нәрсә сөйләвенә, хәтта ничек нәрсә ашавына һәм башка сыйфатларына карый, күзәтә, шуларга карап ислам турында фикер йөртә, исламга бәяне шушы килгән бабайга карап бирә. Мәҗлес никадәр шәригатькә якынрак булса, аның бәрәкәте дә шулкадәр күбрәк була, шайтан андый мәҗлестән ераграк була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, сезнең берегез дә беркайчан да сул кулы белән ашамасын да, эчмәсен дә, чынлыкта шайтан сул кулы белән ашый һәм сул кулы белән эчә. Һәм Нафик моңарга беркем дә бер нәрсә дә сул кулы белән бирмәсен дә, алмасын да дип өстәгән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәр вакыт уң кулы белән ашауга гына түгел, бәлки гомумән уң якка өстенлек бирә торган булган. Әнәс радыяллаһу анһудан риваять кылына. Бер вакыт пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә кое суы кушылган сөт китергәннәр. Бу вакытта аның сул ягында Әбу Бәкр әс-Сиддыйк, уң ягында бер бәдәви утыра торган булган. Ул сөтне бераз эчкән дә, калган һәркем уң ягындагысына бирсен дип бәдәвигә биргән. Югыйсә бит инде без беләбез, аңарга Әбу Бәкр Сиддыйк якынрак. Әмма шулай да ул уң ягындагысына биргән. Һәм шулай ук ризыкны тәмлегә, тәмсезгә дә бүлергә кирәк түгел һәм ризык тәмлегә, тәмсезгә бүленергә тиеш түгел. Әбу Һурайра радиаллаһу анһу риваять кылына, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм ризыкны беркайчан да хурламый иде, ошаса ашый, ошамаса калдыра иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Аллаһның исемен әйтеп, эчемлекне икегә яисә өчкә бүлеп эчә иде. Савытка өрми, мөмкинлек булса савытның, монда инде сүз зур савытлар турында бара, кувшин, анда аш пешерә торган ниләрдә инде чәй ниләреннән инде фляг кебек, инде авызыннан эчми, мөмкинлек булса утырып эчәдер. Ягъни аны инде э, тустаганга, чынаякка салып бүлеп эчәдер. Ә теге олы ниеннән чиләктән мисал өчен нитеп эчмидер. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Дөя кебек бөтенесен бер юлы эчмәгез, икегә исә өчкә бүлеп эчегез һәм һәр бер йотым алдыннан Аллаһның исеме белән дип әйтегез һәм һәр бер йотымнан соң Аллаһка мактау догаларыгызны җиткерегез. Әгәр дә бөтен кеше бер савыттан ашаса, аш табагының кырыйларыннан үзеңә якын ягыннан ашау тиеш. Инде без бәләкәй чакларда э, бер савыттан ашау гадәте бар иде. Ул инде теге бәлешләр булса, ни булса өйдә пешергән ниләрдә, аны инде бүлеп тор, һәркем шуннан ашыйдыр. Һәм ул бүгенге көндә дә кайбер гаиләләрдә, авылларда сакланган ул гадәт. Һәм инде табактан ашау гадәте кайбер халыкларда ул шулай, халыкларда. Һәм инде бу гадәт э, инде э, бүген дә бар дип әйтик. Мәҗлесләрдә шулай ук бүгенге көндә ит белән бәрәңге яисә салат һәркемгә аерым-аерым чыгармыйлар, бүлеп-бүлеп куеп чыгаралар. Һәм инде шушы Э, пәйгамбәр э, берничә кешегә бер савыт куела. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Алдыгызга куелган аш табагының кырыйларыннан ашабыгыз, әмма уртадан ашамагыз, чөнки ашның бәрәкәте уртасында. Кырдан ашап килеп, бәрәкәте уртасына килә." Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзеңә салынган ризыкны ахыргача ашап бетерергә куша. Инде күп иттереп бүлеп алып, ашап бетерә алмыйм мин моны дип калдырырга түгел. Алдың икән, ашап бетерергә. Ашап бетерерлек түгел икән, күп алма, аз калдыр. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Фәиннәкум ла тадруна фи айи тагамикум бәрәкә." Чынлыкта сез ризыкның кайсы өлешендә бәрәкәт булуын белмисез. Төрле сәбәпләр белән ризык кулдан төшеп китәргә мөмкин. Мондый очракта күпләр ризыкны чүп чиләгенә ташларга ашыгалар. Бүген инде туклык вакыты, ризыклар күп, һәм инде ул күп кеше шулай инде. Әмма Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, әгәр дә берәрегезнең ризыгы төшеп китсә, ул аны алсын да чүпләреннән чистартып ашасын, шайтанга калдырмасын ди. Ризык Төшеп китмәсен өчен ашаганда кабаланмыйча, сабыр гына, игътибарны башка нәрсәгә юнәлдермичә генә ашарга кирәк. Игътибарсыз ашау шулай ук күп ашауга китерергә мөмкин. Ә күп ашау тәнгә зыян сала. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, адәм баласы тутырган капчыклар арасында Корсактан да зарарлырак капчык юк. Адәм баласына яшәү өчен бераз йотым җитә. Әгәр ашау бик зарур булса, ул вакыт карынын өчкә бүлсен. Бер өлешенә ризык, икенче өлешенә эчемлек, өченче өлешенә һава булырга тиеш. Һәм ашаганнан соң кулларны яхшылап юарга кирәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әгәр кулың, э, кулыннан берәр нәрсәнең исе килә килгән кеше, Йокларга яткач, берәр нәрсә аның белән булса, үзенә үпкәләсен, ди. Бүген без ашау-эчү әдәбен карап киттек. Һәм инде ул ашау-эчү безнең инде дога белән тәмамлана. Әлхәмдүлилләһилләзи әтгамәнә вә сәкана вә җәгална минәл э, мөслимин дип, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безне туйдырды һәм безне эчерде һәм безне мөселманнардан кылды дип. Һәм инде э, бүген инде динебезгә кайтабыз э, э, дип инде мәчеткә йөрүчеләрнең дә, Коръән укый белүчеләрнең дә саннары арта. Инде шулай иттереп куанып йөргән бер вакытыбызда төп киркетә булып 80 ел буена каныбызга сеңеп өлгергән динсез гореф-гадәтләр тора. Берәр Коръән аяты яисә хәдис укылса, бер сүзсез аңа иярәсе урында күпләр әле һаман да ни өчен дигән сорау бирәләр. Һәм инде аларның төпле аңлатмасылары аңла, аласылар килә, аңлатмалар аласы килә. Һәм инде әлбәттә аның аңлатмалары инде шул дөнья белән бәйле булырга тиеш. Кеше үзен бөтен нәрсәне аңлый алырлык дип уйлый. Шуңа күрә ул аңардан нәрсәдер аңлатуын сорый. Әмма кешене бар иткән Аллаһ Тәгалә ул кешенең үзенә караганда күбрәк белә. Һәм Аллаһ Тәгалә безне юктан бар иткән икән, бездән кеше иттереп э, яраткан икән, ул безгә яшәү рәвеше биргән. Һәм инде яшәү рәвеше ул шәригать була безгә йөкләтелгән. Һәм инде шәригать ул үз эченә бөтенесен дә ала. Һәм инде э, ул теге күпләр уйлый, менә киләләр дә юк кына мәсьәләләрдә менә һаман да шул мин мәчеткә килгәч инде әйтәм, нишләп менә беренче урын рәт дип анда башка мәсьәләләрне күтәрәм. Шуның белән чиклиләр. Юк, безнең шәригать аның белән генә чикләнми. Безнең шәригатьтә каралган бөтен нәрсә дә, бер әйбер дә, кечкенә генә әйбер дә калмаган. Хәтта менә шул ашау мәсьәләсенә генә килгәндә дә, инде кеше үзенең әти әнисенең, әби бабасының мөселман икәнлеген исенә төшереп, мәчеттән бабай чакырса, әле ул намазын да укымый, рәтләп ышанычы да юк дип әйтик. Һәм шушы бабайның бөтен үзен үзе тотышы, кыланышы, бабай монда яшь кешеме, без инде шәкертләрне дә җибәрәбез, үзен үзен тотышы, бөтенесе ул кеше өчен шәригать булып тора, дин булып тора. Ул шуңа карап динне кабул итә. Ошый икән, ул Ислам динен кабул итә, ошамый икән, ул аны кабул итми. Шуңа күрә безнең теге ашау, эчү беренчедән, менә бу бүген әйтеп кителгәннәр үзебезгә кагыла торган булса, икенче яклап алар башка кешеләргә дин таратуда зур әһәмият уйлыйлар, уйныйлар. Һәм инде Күпләр инде менә бүген көндә хәзер олы яшьтәгеләр дә, хәтта бик карт бабайларыбыз да, сугыш ветераннары да, алар Советлар Союзы вакытында туганнар инде. Советлар Союзына кадәр туганнар бүген юктыр инде. Һәм инде менә шушы элек-электән калган гадәт дип, менә шушы Советлар Союзы вакытында калган әдәп-әхлакны әйтәләр һәм безнең әби-бабай шулай эшләгән, ата-баба дине дип шул турыда әйтергә яраталар. Ул инде Аларны уйларга кирәк түгел, ата, ана, баба дине дип, безнең ничек әби-бабайлар дин тотканлыгын. Әлбәттә, аларның киенү рәвешләре дә болай булмаган. Һәм инде кемнәр менә олырак кешеләр хәтерлиләр, аларның ашаулары да бүгенге кебек түгел иде. Алар ябышмыйлар иде. Бүгенге кебек кыргый кеше кебек ашауга күрсәләр дә, никадәр генә ач булсалар да, әдәп саклыйлар иде, алар шәригать әдәбен тоталар иде. Шуңа күрә динне кайтарып калдырырга кирәк түгел, мәчеттә амин дип кычкыруга гына Аякны аерып басуга һәм инде әле аларга барып җиткәнче, безнең әле бик күп шәригатьне өйрәнәсебез бар. Инде юыну, киенү мәсьәләләре бөтенесендә әле безнең шәригатьтә бөтенесе билгеләнгән. Һәм инде шуларны эшләп, бөтенесен булганнан соң гына, бәлкем без менә шушы мәсьәләләргә керергә мөмкинбез. Инде Аллаһ Субхана Тәгалә һәммәләребезгә дә саулык, сәламәтлек кылсын, ризыкларыбызны хәләл кылсын, киң кылсын, бәрәкәтле кылсын. Һәммәләребезне дә үзенең Коръәненә һәм пәйгамбәрнең сөннәтләренә иярүчеләрдән насыйп кылсын. Ике дөньяның да рәхмәтләренә, җәннәтләренә ирешүчеләрдән насыйп кылсын. Бәрәкаллаһу ли вә ләкум фил Куръанил газыйм вә нәфәгана вә иякум бил аяти вә зикрил хаким. Иннәһу һуәс-сәмигул галим, әл-гафурur рахим, әл-муҗибуд дуга.